Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Адилия Бирханова. Ауыл хуҗалыгы тармагы өчен мөһим чор язгы чәчү якынлаша. Басукырлардагы эшнең нәтиҗәлелеге техниканың төзеклегенә бәйле. Шуның өчен район агрофирмаларында техник тикшерүләр башланды. Включаем поворотники, рулевой механизм проверяем, тормозную систему. Кырга чыгачак техниканың төзеклеген бәялиләр, руль артына утырачак механизаторларның тиешле документларын барлыйлар. Район агрофирмаларында техник тикшерүләр башланды. Баш дәүләт инспекторы тарафыннан чәчүдә катнашачак һәр техника тагылмалар җитди контроль үтә. Во время проверки техники особое внимание обращаем на исправность рулевой механизма, тормозной системы, световой сигнализации, звуковой сигнализации, наличие у механизаторов соответствующей категории и квалификации. Машина тракторларга техник күзәтүләр үткәрүгә хуҗалыклар алдануга әзерләнә. Механизатор Риназ Закиров язгы чәчү кампаниясендә 6-нчы тапкыр катнаша. Быел да кырга чыгуны түземсезлек белән көтә. Чәчүгә әзерлек дигәндә запчастьлар кайтып тора. Үзебез әзер. Погодалар Алла бабай нәрсә бирә, шуны җыябыз. Үзебездән булганча эшлибез. Язгы кыр эшләренә чыгачак техниканы тулысынча кабул итү апрель башына билгеләнгән. Әле кырда яткан карны исәпкә алып, язгы кыр эшләре быел соңрак башланачак. 17455 гектар мәйданда көзге культуралар чәчелгән. Быел инде әзгенә структурада, чәчүлекләр структурасында әзгенә үзгәрешләр бар. Безнең узган ел 17455 гектар чәчелгән көзге культуралар. Алар яңгырда, кырда чәчелсә дә, октябрь, ноябрь айларында яңгырлар булып, алар тишелеп калдылар. Аларның хәле яхшы дип әйтәсем килә. Менә ничек кар китәр инде. Кыр эшләрендә катнашучылар шулай ук агротехника таләпләрен, иминлек нормаларын җиренә җиткереп үтәргә тиеш. Булар барысы да алда торган чәчү эшләрен тиз һәм яхшы сыйфат белән башкаруда мөһим роль уйный. Адилия Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зейдә яз хәбәрчеләре сыерчыкларны яңа өйчекләр белән каршы алдылар. Аларга оялар ясауда мәктәп укучылары, балалар бакчалары да кушылган. Район күләмендә узган кышларга өй бүләк ит акциясе хакында тулырак киләсе сюжетта. Зейнең яшьләр ял паркында бердән булып сыерчык оялары әләләр, кышларны кайгыртып җимлекләр дә ясаганнар. Игелекле гамәлгә Зейнең һәр белем йорты, балалар бакчалары да кушылган. Һәр яз сайын кыш оялары ясап белү районда матур традициягә әйләнде. Бу төшкенә матур итәсебез килә, и балачагалар ял иткәндә, әтиәниләр дип әйтим инде, монда кем килә, күрсеннәр, что бу эш изге эш. Алла бирсә, бу безнең беренче елга түгел, былтыр да эшләдек, 3нче елда эшләдек. Алла бирсә, эшләячәкбез алдағы көндә дә шәһәребезне ямьләндереп, матуратып, табигатькә якынрак булып. Тату гаилә бакчасы да игелекле акциягә бик теләп кушылган. Табигатыбызны сакларга, кышларны кайгыртырга, балаларны кичкенәдән өйрәтәләр биредә. Мы делаем благое дело для птиц именно, а мы делаем им домики, да. Во-первых, это сплочает семьи, идет активная работа с родителями, детей приучаем любить природу, ценить природу. Птицы очень важны и очень нужны. Всего из нашего детского сада была сделана акция тоже «Подари домик птичкам». Было изготовлено 28 скворечников и 5 кормушек. Тылсымлы әкият балалар бакчасы да канатлы дусларны каршы алырга ныклап әзерләнгән. Бүген алар уны җимлек ясап алып килгәннәр. Сыерчыклар турында шигырьләр сөйләп осталыкларын да күрсәттеләр. Без тылсымлы әкият балалар бакчасыннан 13 сыерчык ясалып килдек. Балалар аларны үйләреннән әтиәниләре белән ясап килделәр. Бөтенесе бик шат, күңелле бүген монда. Яз килә, сизелә. Үз куллары белән ясаган җимлек ояларның кадерен белә балалар, чын күңелдән шатланалар. Канатлы дусларның яңа йортларга урнашуын түземсезләнеп көтәләр. Я с мамой и с папой сестренкой делала скворечник из дерева. Скворечник нужен, чтобы птицам было не холодно и где поесть. Сыерчык оясы элү акциясе район буенча әле дәвам итәчәк. Канатлы дусларга оя бүләк итәргә теләүчеләр бу эшкә бик теләп кушыла ала. Адилия Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Тәрәзә каршында өем кар ятса да, бакчачылар күңелендә ел әйләнәсе яз. Аларның сезонга әзерлек вакыты декабрь ахырында ук башлана. Бүген исә күп хуҗалыкларда эшнең кызган мәле. Бик тиздән үсентеләрне җиргә аеру чоры да башланыр. Мирный бистәсендә яшәүче бакчачы Мария Гарәпшинаның теплицасында без дә булып кайттык.
Хаваскер бақшашы Мария Гарапшинаның урақ істі қыш ортасында оқ башлана. Хәзірді теплицада ішінің қызған шағы. Бірдегі үсінтілер түрлілігінен күзілер қамаша, зәуқлы шешеклерден алып, түрлі тәмләткішлерге қадар бар. Ерте язда бақшашының қиярлары да мол уңышы білән сүйіндірірге өлгірген инде. Для того, чтобы получить ранний урожай огурчиков, нужно посадить рассаду вовремя. Вот этой рассаде уже где-то, наверное, месяц. Огурчик – это очень прожорливая культура, она любит очень подкормки, органические минеральные удобрения, а также подвязывание. Шунда ук помидор үсентеләре дә күтәрелеп килә. Хаваскер бакчачы халык сынамышларына, ой календарына игътибар бирми. Барысын да күңел кушып башкарганда мул уңыш алырга була дигән фикердә ул. Томаты я сею 8-10 марта. Как вот научили меня мои родители, что перец надо сеять в 15-20 числах, а томаты нужно сеять с 8 по 20 марта, так я и сею. Никогда не пользовалась никаким лунным календарем или еще какими-то другими приметами. Благоприятные дни, неблагоприятные. Все для меня это ничего не значит. Мария Гарапшина үсемлекләрнең витаминнарга бай кечкенә үсентеләрен микрояшеллектә үстерә башлаган. Сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар арасында соңгы вакытта микрояшеллек куллану бик популярлашты. Шулай ук язгы эшләрнең берсе агачларны һәм куакларны акбур яисә махсус катнашмалар белән эшкәртү. Бу эшне озакка сузмыйча җылы кояш карау белән башкарырга кирәк ди ул. Тоже нужно сделать в марте для того, чтобы наши деревья уберечь от, во-первых, застаивания воды, что пагубно повлияет на дерево. Нужно убрать снег вокруг ствола. Можно сделать протаптывание снега вот таким образом, чтобы быстрее снег растаял, освободив крону. Үсентеләр белән шыгырым тулы теплицада җаның теләгән чәчәкне һәм яшелчә тәмләткечләрне табырга була. Бакчачы аларның һәр кайсы турында озаклап һәм тәфсилләп сөйли ала. Мария Гарапшинадан башкалар да киңәш сорыйлар. Белемнәре калганнарга яхшы уңыш алырга ярдәм итсә, сөенә генә ул. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Россия президенты Владимир Путин федераль җыенга еллык юлламасында актив озак яшәү мәсьәләләренә аерым игътибар бирергә кушты. Зейнең радость халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә күп еллар дәвамында өлкән буынның активлыгын мөмкин кадәр озаграк сакларга ярдәм итүче программалар эшли. Бу эштә аларга көмеш волонтерлар отряды вәкилләре ярдәм итә. Тормышта актив позиция биләгән кеше ничә яшьтә булуына карамастан шундый ук актив булып кала. Зейнең көмеш волонтерлар отряды вәкилләре дә нәкъ шундый тиктормас апалар. Радость халыкка социаль ярдәм күрсәтү үзәгенең Пульс актив пенсионерлар клубы вәкилләре 25 елдан артык эшли. Аларның максаты лаеклы ялга чыккан кешеләр өйләрендә үзләрен кирәксез һәм ялгыз итеп тоймасыннар өчен мөмкин кадәр игътибар күрсәтү. Вот, ну а как дает? Дает вот так вставать и идти. Если бы я, например, бы не ходила сюда, я бы могла дома находиться, лежать бы и стонать бы, и там чего-то. А это вот дает того, что надо встать и надо идти. Өлкәннәрнең Пульс клубында 7 ел элек аерым мәрхәмәтле көмеш волонтерлар отряды оеша. Алар социаль хезмәткәрләр карамагында булган кешеләргә ярдәм итәләр. Аз хәрәкәтләнүче категорияны үз канаты астына алалар. Вот немножко к чаю. Скромненько. Спасибо. Ну, от души. От души. Держите. Владимир Аполлонов пенсионер, хөрмәтле зат социаль ярдәмгә мохтаҗ. Волонтерлар ярдәме белән генә урамга саф һавага чыга. И я сижу сутками, как говорится, один. Вот в этом кресле. Этот ящик, он надоедает. И, во-первых, зрение. Вот и сидишь. Владимир Александрович күңелсез кышкы кичләргә ям истәүче кунакларга сөенә генә, сөйләшеп сүзләре бетми үзләренең. Как вот настроение поднимают вам подружки? Оставайтесь у меня жить. Мы можем две. Мы одинокие нам. Какая разница, где жить-то? Было бы тепло и уютно. Көмеш волонтерлар отряды ярдәмендә үзәктә изге күңелле ярдәмче дигән социаль хезмәт практикасы эшчәнлеге башлана. Наша практика социальной работы «Добрый помощник» одинаково полезна для всех.
Молодые пенсионеры имеют возможность реализовать себя через волонтерскую деятельность. У наших пожилых граждан значительно повышается качество жизни. И те, и другие приобретают навыки активного долголетия. И все это способствует популяризации волонтерского движения среди активных и молодых пенсионеров. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. 27 мартта ЮХИДИ хезмәткәрләре тарафыннан чираттагы тоннель операциясе үтте. Тикшерү дәвамында юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуның 5 очрагы ачыкланды. Юл йөрү кагыйдәләрен бозучы шоферларга штрафлар салынды. 2 очракта куркынычсызлык каешын электромәүләре ачыклана. 3 машина йөртүче ОСАГО Миният полисыннан башка транспорт чарасы белән идарә иткән өчен административ җаваплылыкка тартылды. Сарсаз Баграж мәктәбендә эшләп килүче Сандугач балалар керәшен фольклор ансамбле күпләргә таныш. Алар инде район күләмендә генә түгел, республика дәрәҗәсендә үткәрелгән бәйгеләрнең дә йолдызчыклары. Уңышларның барысы да җитәкчеләре Петр Утягановның тырышлыгы нәтиҗәсендә. Сандугач балалары белән без дә якыннан танышып кайттык. Үзләре кичкенә булсалар да инде зур сәхнәләрне яуларга өлгергәннәр. Сүзебез Сандугач балалар керәшен фольклор ансамбле турында. Уен коралларында көй чыгару теләге көчле булган малайлар-кызлар җитәкчеләре Петр Утягановның һәр хәрәкәтен отып калырга тырыша. Хәзер исә республика фестиваленә әзерләнәләр. Район күләмендә муниципаль этап узды инде без бергә фестивале, ул инде республика күләм фестиваль. Анда без инструменталь ансамбль белән үттек беренче турны, муниципаль турны. Район күләмендә үткәрелгән бер генә чарада сандугачлардан башка узмый. Керәшен халык җырлары, милли костюмнар тамашачының мәхәббәтен яулаган инде. Коллектив 15 елда Сарсаз Баграж мәктәбендә түгәрәк буларак эшли башлый. Күптә үтми республикада танылган ансамбльгә әверелә. Мәктәпне тәмамлаганнарына алмашка сәләтле кичкенә йолдызчыклары килә. Мен бу ансамбльгә 7 ел буе йөрим беренче класстан. Миңа монда ошый күңелле. Думбрада уйнарга өйрәндем, җырларга, төрле җырлар өйрәнәбез, төрле конкурсларга йөрибез шул җырлар белән. Мин сентябрьдә бу мәктәпкә килдем. Һәм Сандугач ансамблендә мин сентябрьдән. Миңа бик ошый. Сандугач булса бакчада бер агач сойлар иде. Шул агачлар сине бакка кирдәки сойлар иде. Алексей Краснов кичкенәдән сәхнәдә. Күп еллар Сандугач ансамбле составында чыгыш ясый. Йөзеннән нур бөркелеп торучы бу егет үзенең җырларына бөтен күңел җылысын, ихласлылыгын салган. Без үзебезнең гореф-гадәтләребезне саклап карарга тырышабыз. Безнең Сандугач ансамблебезнең җитәкчесе Утиганов Петр Петрович. Без аңа бик зур рәхмәтлебез, ул безне шуның хәтле үзенең балалары сыман, үзенең канат астына алып, безне үзенең белән төрле юлларга алып бара. Малайлар кызларның кичкенәдән керәшен халкының җыр биюләрен, гореф-гадәтләрен өйрәнүләре сөендерә. Авылдагы авылда җырлана торган элекеге әби бабайлардан калган җырларны күбрәк җырларга тырышабыз. Безнең аны конкурсларда да шуны таләп ителә, бигрәк тә туым җындызы, югары баграшка да менеп әбиләрдән яздырып алам, түбән баграшка да төшеп яздырып алам. Үзебезнең авылдагы әбиләрдән дә генә җырлатып диктофонга аннары шул көйләрне барлап инде, җырларын барлап, шуны балаларга өйрәтергә тырышам. Коллектив тарафыннан даими шөгыльләнү, конкурсларга әзерлек алып барыла, репертуар яңартыла. Район башлыгы грантын алып, сәхнә костюмнары да тектергәннәр. Тырышлыклары юкка китми әлбәттә. Фестиваль бәйгеләрдән төрле дәрәҗә урыннар яулап, тагын да рухланып җырларга стимул алалар. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Шуның белән бүгенгә хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам, сау сәламәт булыгыз.